Три, два, один, поехали. Нәкъ биредә данлыклы КАМАЗ машиналары җитештерелә дә инде. Сәмәркандта яңа линияне тантаналы төстә ачтылар. Өлкәдә исә мондый тәҗрибәгә бер ел, 2018-дә йөк машиналарын УзАвтотрейлер оешмасы нигезендә җыю оештырылган иде. 7,4 мең квадрат метрлы мәйдан корыла, елына 3 мең берәмлек техника җитештерү мөмкинлеге бар. Республика Узбекистан стратегический партнер. Стратегический партнер для нашей страны, для нашей республики. УзАвтотрейлер, мы увидели, что это современнейшее предприятие, очень высокотехнологичное. Мы видим вот прекрасный сборочный корпус. Samarqand shaharining madaniyatini rivojlantirishga, o'zaro mana hamjihatlikni ta'minlayotganligi uchun Татарга тылмач кирәкмәгәне президентның милләттәшләр белән аралашу вакытында сизелде. Бу республикада татарлар саны 300 меңләп, ягъни илдәге халыкның 1 проценты. Күпләп Ташкент һәм Сәмәрканд өлкәләрендә урнашканнар. Мы плачем, когда играет тальян гармон. Но мы не можем жить без плова и песен Юлдуз Усмановой. Что нам делать? Подскажите, товарищ президент. Сезнең кебек кешеләр безнең милләт өчен бик кирәк. Шуңа күрә менә шулай үзегезнең татар итеп хис иткәнегез өчен, Татарстан белән якын булырга тырышканыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсем. Миңа рәхмәт түгел сезнең белән очрашкан өчен. Сезгә рәхмәт. Милләттәшләр тормышыннан хәзер татар дөньясы күпкә хәбәрдар. ТНВның биредә үз корреспондентлык пункты оешты. Бу фикер шулай ук президент белән моннан ике ел элек, сентябрьдә күрешкән чакта кабул ителгән иде. Хәзер ул читтә эш итүче унөченче пунктыбыз булды. Киләчәге бик зур, бик кирәге. Монда яшәүче татарлар да, читтә яшәүче татарлар да күрә һәм бу корпунктның киләчәге бик зур. Визитның мәдәни программасында тарихи костюмнар театрына сәфәр бар иде. Үзбәкстаннан Радик Гыймаев, Марат Хөсәенов, Яңа гасыр каналы.